белән бергә сак яшәүлекне телим. Рәхмәт диләр. Менә җәмәгать, минем дә сүз әйтеп китәсем килә. Җәмәгать дим. Бу минем яраткан сүзем. Аны моңарчы әти әйтә торган иде. Хәзер әти дә миңа күчеп кайтып калгандыр дип уйлыйм мин. Менә бүген минем бик шатлыклы көнем. Минем шатлыкларым берәү генә түгел, берничә бүген. Аның иң беренчесе, иң зурысы бабайымның юбилее. Минем иң яраткан бабайымның юбилее. Бабай, сине юбилеең белән тәбрик итәбез. Икенчесе, минем әтиемнең бер туган энесе Фәнис абый. Безнең әти урынына калган абыебыз Фәнис абый бер дә әйтмичә шушында кайтып төшкән шугачы. Өченчесе, бүген мин беренче дәресемне 5-легә биреп кайттым. Бабай, мин Алла бирса, синең шушы эзләреңә китәчәкмен. Менә бүген бер дә укытучы булмыйм дип уйлый идем. Бүген дәрес биреп чыккач, минем юк, булмый икән. Мин укытучы булачакмын икән дип. Бабай, менә хәзер мин сиңа шушы бер бик матур шигырьне багышлап китәм. Тыңлап тор. Шиканасты тәүге аваз салып, шул авылда үскән малай, сезнең каршыгызда басып торган, минем иң яраткан бабай. Лайы шул балары эчмәсә дә, авырлыклары шактый күргән ул. Күп бабайлар менә алмаган дәрәҗә тауына менгән ул. Кыры оста ул, ләкин ягымлыдыр. Аның кебек остаз бик сирәк. Синнән үрнәк алып яшибез без. Бабакаем, безгә син кирәк. Бик яратып, ике улына да яшәү көче биргән әти ул. Сүз әйтмәгез минем бабайыма. Ул бик әйбәт, ул бик тәти ул. Бик күп еллар әне гомер итсин. Сүрелдерми йөрәк ялкынын. Рухи азык булып кешеләргә, лаек улы булып халкымның. Ой, рәхмәт. Минем улымның дәвамчысы, нәселемнең дәвамчысы, Аллаһка шөкер, әтисенең һөнәрен бик оста башкарган минем Илгиз улым да.